Татар маңында биек диварлар белән шикленгән күк асты иле, борынгы Чин, Кытай халыкларына күчкән ифәктәй нәфис көй борылмалары бар. Татар маңында күз нурлары аша алтын көмешкә жан өретеп, курганнар йөрәгендә искиткеч җәүһәрләр калдырган сак, скиф, сармат осталарының тылсымлы сулышы бар. Татар маңында Алтай Саян төбәгеннән кайнап чыгып, гасырлар аша килә-килә, Цезарлар шәһәре Римгә кадәрге ераклыкларны тояк тетрәүләре белән уяткан Атиллы хуннарының тантанасы бар. Татар маңында алтын бүре башы чигелгән байракларын җилфердәтеп, карабайыр юргаларда кытгаларны биләп тә, төрле ил исемнәргә таркалган төрекләрнең сак белән сук язмышына тиң үкенечле хәсрәте бар. Татар маңында Кубратхан сарайының асылташлы гүмбәзләрендә рүфия шәүләләр уйнатып, фонтан тирәли биегән болгариларның шулпы чыңнары бар. Татар маңында Хорезм оазисларында үткен хәнҗәр белән кояш нурын кискәләп биегән гаяр егетләрнең атлас тирмә эчендәге җарияләрне гашыйк итү мутлыгы бар. Татар маңында Алтын Урданың җилгә изүен ачкан балбаллы далаларында Идегәйдән илсез калган мусафир кыпчаклар яккан учакларның әрнүле күмер пышылдаулары бар. Татар маңында пирамидалар иде, Мисыр тәхетен яулап алган бабаларыбыз мәмлүк биварыс яраннарының саз курайына гарәп мәкаме кушылган сактау ахаңы бар. Татар маңында ак шалмалы хинди куш Хималай кыялары аша үтеп, Һиндстан тәхетен биләгәч, Таж-Мәхәл кебек йөзек кашыдай сарайлар төзеткән Чыгытай төркиләренең дала җилен сагынып җирсүе бар. Татар маңында Идел карамаларыннан алып, Малахит Урал сыртлары аша Сибир карагайларына кадәрге киңлектә дәрья булып шаулаган кара урманнарның гынахсыз шомлы тирәнлеге бар. Татар маңындагы кудрәтле тылсымны күк катларыннан иелеп, Тәңре үзе ыеп тыңларлык.